Ни өчен мәчеләр шулай эшли икән? Алар матур, алар сокландыргыч, һәм YouTube'дагы аларның һөҗүм итү, сикерү, үрмәләү, кысылып керү, посып килү, тырнашу, мырылдау һәм мырлавы булган 2 миллионнан артык видеоны 26 миллиард карау буенча фикер итсәк, шунысы аңлашыла. Мәчеләр бик кызык. Мәчеләрнең мондый бер үк вакытта кызык та, сәер дә булган үз-үзләрен тотышы күбебездә сорау уята. Ни өчен мәчеләр шулай эшли икән? Элек-электән мәчеләр берәттән кечкенәрәк җәнлекләрне аулаучы ялгыз ерткыч та, зуррак хайваннарга табыш та булганнар. Алар ерткыч та, табыш та булганга күрә, аларның исән калуы без әле бүгенге көннәрдә дә кыргый һәм өй мәчеләрендә күргән мөһим инстинкт гадәтләренә бәйле була. Гәрчә сезнең өй мәчесе Барсикның үз-үзен тотышы аптырашка калдырса да, кыргый табигатьтә мәчеләрнең табигый юл белән барлыкка килгән шулык тотышлары Барсикны супер мәче итәр иде. Аларның сирәк очрый торган мускул төзелеше һәм тигезлекне саклый белү сәләте аркасында мәчеләр территориясен күзәтү һәм кыргый табигатьтә ашарга эзләү өчен биеклеккә үрмәлиләр. Бүгенге көндә Барсикка үз җамаягында ашарга табу өчен андый сәләтләр кирәк түгел. Ләкин инстинкт буенча китап киштәсе биеклегеннән бүлмәне күзәткәндә, ул нәкъ эволюция барышында барлыкка килгән эшләрне башкара. Ерткыч хайван булганга күрә, мәче ул җайлашучы һәм табышны тотып булганда тотмыйча калдырмый. Мәчеләрнең төп табышлары кечкенә булганга күрә, табигатьтә аларга көненә берничә кат ашарга кирәк. Ашарга эзләгәндә әлеге стратегияне кулланалар. Посып кил, ташлан, үтер, аша. Шуңа күрә Барсик кечкенә уенчыкларны ауларга һәм аларга сикерергә, шулай ук көнне-төне күп тапкыр әзәзләп ашарга ярата. Шулай ук әйтергә кирәк, табигатьтә табыш тын җирдә качып утыра. Шуңа күрә Барсикның тартмаларга һәм тишекләргә кереп йөрү мәхәббәте белән миллион еллар барышында аңа яшәргә ярдәм иткән. Шул ук кызыксынучанлык идарә итә. Табигатьтә үткен тырнаклар мәчеләргә үрмәләү, аучылык һәм саклану өчен кирәк. Тырнакларын төрле җирләргә үткенләү аларны формада тотарга, арка мускулларын сузарга, шулай ук стресс бетерергә ярдәм иткән. Шулай итеп, Барсик сезнең өегездәге урындык, пофиг, мендәрләр, шелтәр һәм башка әйберләрне яратмый дигән сүз түгел. Ул әлеге әйберләрне йыртып, үз тырнакларын яхшы хәлдә тота. Чөнки яшәр өчен аның борынгы бабалары да нәкъ шулай эшләгән. Аларның үзләре дә ауланганлыктан, мәчеләрдә тотылудан качарга ярдәм итә торган гадәтләр үсеш алган һәм табигатьтә ерткыч хайваннардан әйбәтрәк кача торган мәчеләр уңышка ирешкән. Шуңа күрә дә бүгенге көндә сезнең өйдә Барсик барысыннан да яхшырак итеп кызынкы җирләргә керә, шулай ук көтелмәгән җирләргә кача ала. Шулай итеп, мәчеләрнең чиста иссез савыт яратуы аңлашыла. Бу якын тирәдә ашарга эзләнеп иснәнеп йөргән ерткыч хайваннарга үзеңнең кайда икәнеңне белгертү мөмкинлеген киметә. Мәчеләр турында белгәннәребез буенча уйлап карасак, аларга хас булган бер гадәт иң серлесе булып каладыр. Мәчеләр төрле сәбәпләр аркасында мырлый ала. Мәсәлән, бәхеттән, стресс вакытында һәм ашыслар килсә. Тик шунысы кызык, 25тән алып 150 Гц-ка кадәр мырлау ешлыгы тукымаларны тергезү ешлыгы диапазонында тора. Шулай итеп, мырлап утырган Барсик йоклаганда гына яхшы дус түгел, ә мырлау белән ул үзенең мускулларын һәм сөякләрен, бәлки сезнекендә дәвалыйдыр. Мәчеләр озак вакыт дәвамында аучы һәм ашау өчен үтерүче ялгыз ерткыч булып та, качып йөрүче, яшәр өчен йөгерүче, яшерен табыш та булып үсәләр. Димәк, бүгенге көндә мәчеләр миллион еллар дәвамында кыргый табигатьтә аларга яшәргә булышкан күпчелек инстинктларын саклап калганнар. Моннан чыгып, аларның кайбер сәер гадәтләрен аңлап була. Безнең өйләр алар өчен джунгли. Тик ул очракта без мәчебез күзләрендә кем икән соң? Алар белән ресурслар өчен көрәшүче зур, сүзсез пләш мәчеләрме? Я көн саен алдап була торган бөтенләй акылсыз ерткычмы? Бәлки, алар безне табыш дип саныйдыр. Тәрҗемә Олия Ваншина, монтаж Олина Галиәхмәтова, текстны укыды Булат Шаймиев. Гыйлем берләшмәсе 2017 ел.